Bugün büyük җиңү көнендә үзенең 62 яшьлек матур туган көнен зур Чиркли авылында гомер кичерүче якташыбыз Мавлютова Алися Биктимир кызы каршылый. Аны әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан төпчек улы Арыслан, килене Гөлнара, яраткан уныклары Усман, Әминә котлыйлар. Әлеге теләкләргә шулай ук өлкән улы Али, килене Хава, сөекле уныклары Алия, Альсинә, Алим, апасы Халидә, кыда-кыдагые, Нурали абый һәм Дания апа барча туган тумачалары, дус ишләре дә бик теләп кушылалар. Безнең газиз әниебез 62 ел элек гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туган. Аңа бу җиргә килер алдыннан Аллаһы Тәгалә шәфкать тулы җан иңдергән. Әниебез олыгаеп җиткәч, яраткан тормыш иптәше, әтиебез Фәритне очратып, матур гаилә кора. 2 баһадирдай уллары һәм 1 кызлары да дөнья күрәләр. Ләкин әниебезнең гомер юллары югалтуларсыз булмый. Бер этеп, бер төртеп дигәндәй, язмыш җилләре аны кинәт-кинәт аяктан йыга. Бары 1 яшь 1 ай вакытында ул үзенең сабыен, матур кызын югалта. Ә инде яраткан тормыш иптәше пар канаты белән дә 2011 елда хушлашырга туры килә аңа. Ләкин ул бирешми. Сары кайгыдан саргайса да, барыбер бар көчен җыеп балалары өчен яши. Бүгенге көндә ул оныкларына бик кадерле әби, безнең өчен бик газиз әнкәй булып, төпчек улының гаиләсе белән бергә гомер кичерә. Әниебезнең куллары алтын, бик уңган, бик тырышул. Аның сыман сабыр, мәрхәмәтле кешеләр бик сирәктер. Ул гомере буе Искра колхозында җаваплы эштә бухгалтер булып хезмәт итте. Эшләү дәверендә бар хезмәттәшләренең, авылдашларының да хөрмәтен казанды. Без үз газиз кешебез белән бик нык горурланып яшибез һәм аңа алтын киңәшләре, аналарча кайгыртып яшәгән җылы йөрәге өчен 1000 рәхмәт укып, алдында баш иябез. Ул бик мәрхәмәтле кеше. Үз киленнәренә карата да ул кайнана түгел, әни булып яши белә. Бер кайчан бер авыр сүз әйтеп, күңел рәнҗетми. Киресенчә, гел ярдәм итеп, барында аңлатып, өйрәтеп яши. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. 2 дөнья җәннәтендә урыны булсын аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез кушуш итеп тутырып. Әниебез, картаямын диеп карама уфтанып көзгегә. Син һаман да матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә, күрәм, хәзер күзләреңдә сөенечтән яшьләр тугынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан, бик күпләре газизкаем шөкер көнләшә. Яраткан әбекәебез, бүген синең матур туган көнең. Рөхсәт ит башлап, түбән генә башыбызны иеп, күз яшьләре аша рәхмәт белдерергә, дип дәвам итәләр оныкларыгыз. Синең кулларыңнан язгы җилләр йомшаклыгын бит без тоябыз. Сине күргәч үз яннарыбызда иң бәхетле бала булабыз. Котлы булсын матур туган көнең. Елмай әле, әйдә, уфтанма. 100гә җитеп, аннан үтеп китеп, гомердә дә җаным картайма. Хөрмәтле Алися Биктимировна, якыннарыгызның бар теләкләренә кушылып, алар сайлап алган җырны сезгә бүләккә тапшырабыз. Гомерегез матур, туган көнегез котлы булсын. Yürgen sukmaklarga kütten indi karlar yağgan
Yanı bitken uşaklardan ilk yaşligimizde kalgan. Hatterimde yaşlıktagi tanışular, uçraşular, taң aldından jırlaşular, үйге тиклим uzatуlar. Yaşlık bir jırlar uzan eli, yüreğimden erinüleri, belki basılır eli. Ufaga bir jırlar uzan eli, yüreğimden erinüleri, belki basılır eli. Süyemdiğim, küttemdiğim, eyken süzüler bağlatlanmay. Üttebik tuğul distelerden yük yaşligim unutulmay. Yaşligime faytam eli, bir jırlar uzan eli, yüreğimden erinüleri, belki basılır eli. Bir jırlar uzan eli, yüreğimden erinüleri, ufamda basılır eli. Basılır mı iken dostlarım? Yaşligime faytam eli, bir jırlar uzan eli, yüreğimden erinüleri, belki basılır eli. Ufama bir faytam eli, bir jırlar uzan eli, yüreğimden erinüleri, sizning bilen basılır eli. Yüreğimden erinüleri, Ufada basılır